الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Барлык дөньяларны барлыкка китергән ва безләрне шушы дөньяга халиф итеп урнаштырган ва шиксез нигъмәтләрен иңдергән, бердән-бер шифаландыручы, бердән-бер ризыкландыручы, бердән-бер бәхет бирүче, бердән-бер саклаучы, яклаучы, безне һәр вакыт ишетергә риза булучы һәм бөтен булган теләкләребезне кабул итәргә әзер булып көтеп торучы, «Уд'уни астаҗиб лакум» дип әйтә үзе. Сорагыз миннән, мин бит сезгә җавап бирәмен ди. Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә хәмд, сана, мактау, шөкер һәм рәхмәт сүзләре булса иде. Шушы дөньяларга рәхмәт итеп җибәрелгән барча пәйгамбәрләрнең дә ахыргысы ва иң дәрәҗәлесе, күркәм холыкка ия булганы һәм кыямәт көнендә беренче кубарылачагы һәм үз кулы белән җәннәт капкасын ачачагы һәм үзенең өммәтен, безләрне җәннәткә иң беренче алып керәчәге пәйгамбәребез Мухаммад алейхиссалату вассаламга күңел түребездән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Газиз дин кардәшләрем, Аллаһның рәхмәте илә Рабиул әүвәл айы, пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам дөньяга килгән ай, менә шушы айда без сезнең белән яна бер тапкыр пәйгамбәребезнең дәрәҗәсенә һәм аның нинди әдәп, әхлак һәм күркәм холык ия булуына игътибар итсәк иде. Бигрәк тә гыйлем мәсьәләсендә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу дөньяга җибәрелде, бөтенебезгә дә күркәм үрнәк итеп. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля бер аятта пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итте. «Вакул Рабби зидни илма». «Вакул Рабби зидни илма» дип укыла. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтте: «Әйт, я Мухаммад, Раббым арттыр гыйлемемне». Мухаммад алейхиссалату вассалам гыйлемгә ия иде. Гөнаһлардан пак иде, бер нинди дә әшәкелеге булмады. Хәтта пәйгамбәрлеккә хәтле, беләсез, 40 ел аңа әле пәйгамбәрлек килмәде. Менә шушы 40 ел дәвамында ул иң әдәпле, иң тәртипле, иң төп фикерле гарәпләр арасында булган яшь егет һәм аннан соң соңрак ир-ат булып үсте. Һәм бөтенесе аны хөрмәт итә иде. Аңа карата хөрмәт, аңа карата булган шушы зур һәм ихтирамлы караш иң беренче чиратта кешеләргә карата аның мөнәсәбәтендә чагылды. Ләкин җәмәгать, сезнең белән безгә зур бер бурыч булып, бер максат булып торадыр, аның тормышын, аның әйткән нәсихәтләрен өйрәнеп, үзебезнең яшәешебездә куллану. Шуңа күрә безнең иң зур хатабыз булырга мөмкин, ялгышлыгыбыз булырга мөмкин, бәлки яшь чакта ул бик аңлалмас, бәлки өлкәнәя төшә, картлык көне килгәндә аңланыр, ул хата гыйлемсезлек. Гыйлемсез булганда күп әйберне аңламыйсың, күп хаталар эшлисең, ахыры чиктә вакыт үткәннән соң үкенәсең, ләкин үкенеп кенә үткән гомерне кайтарып булмый. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля пәйгамбәребезгә өйрәтте: «Раббым арттыр гыйлемемне» дип дуга кыл. Бу дуга безгә дә кагыла. Раббым арттыр гыйлемемне, Раббым арттыр гыйлемемне дип дуга кылу безгә дә кагыла. Нигә? Чөнки гыйлем арткан саен безнең күңелебез паклана, безнең күзебез ачыла һәм тормышта булган нечкәлекләрне без аңлый башлыйбыз, хаталарыбызны күреп төзәтәбез, үзгәрәбез, яхшы тормышка бисмилла әйтеп, Аллаһның исеме белән аяк басабыз. Газиз дин кардәшләрем, элекке вакытта гыйлем алырга ярамаган. Хәтта хөрмәтле зыялы хәзрәтләребез, өлкән хәзрәтләр сөйлиләр, без ди качып яңа елга, яисә тагын берәр инди бәйрәмгә җыела идек, бәйрәм итү исәбеннән имеш, дәфтәрләр, каләмнәр ала идек, һәм остазыбыз дәрес бирә иде, һәм берәр нинди ят кеше керсә, без шунда ук каләмнәребезне яшереп куя идек, дәфтәрләрне алып куя идек, имеш бәйрәм итеп утырабыз. Үзебезнең кеше булса чыгарып, кире дәвам итә идек дәресне. Менә шулай качып укырга туры килде үз заманында дигән хәзрәтләрнең сүзләрен әле без бүген дә ишетәбез.
Безгә бу бик зур гыйбрәт. Җәмәгать, гыйлем алыр өчен хәзер бер генә шик тә юк. Бер кем сине изаламас, һәм тәнкыйтьләмәс, каршы килмәс. Укы да укы, ирән дә ирән, ятла да ятла. Ләкин гыйлем алырга теләк сүлпәнәйде шул. Менә әлхәмдүлиллә, октябрь башында көзге эшләр беткәннән соң һәрбер мәчеттә инде кичке укыту дәресләре яисә якшәмбе укыту дәресләре башлана. Бу безнең өчен бик зур форсат. Азиз дин кардәшләрем, ник менә шушы юлны алып дәвам итмәскә? Дөрес, төрле чаклар булырга мөмкин. Кемнең сәламәтлеге, кемнең мәшәкате, яисә бүтән төрле сәбәпләр. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән сүзен генә тыңлап карыйк әле. Ул әйтә: кемдә кем гыйлем алу юлына басса, «Мән сәләкә тариҡан йәлтәмису фиһи илмә, сәһһәләллаһу ләһу биһи тариҡан иләл җәннә». Кемдә кем гыйлем алу юлына басса, Аллаһ Тәгалә аңа гыйлем алу сәбәпле җәннәт юлын җиңеләйтер. Мин һәм син бөтенебезнең дә җәннәткә керәсебез килә. Җәннәтле буласыбыз килә, ул мәңгелек. Җәннәт мәңгелек. Һәм шушы җәннәткә керү юлларының иң көчлесе гыйлем алу. Китап уку, вәгазь тыңлау һәм дәрестә катнашу, сорауларга җавап бирү, үзеңнең гыйлемеңне сынатып карау. Менә шушы гыйлем алу юлына баскан кешегә ди, фәрештәләр канатларын җәеп торырлар. Һәм бөтен җан ияләре дуга кылырлар. Я Раббым, аңарга карата мәрхәмәтле бул, гөнаһларын гафу ит. Хәтта менә шушы дугага ирешер өчен генә дә дәресләргә йөреп була бит. Хәтта дип Пәйгамбәрбез әйтә алейһиссалату вассалам, карагыз, үзенең оясында булган кырмыска да аның өчен дуга кылыр. Хәтта диңгездә булган балыкта, зур балык, кит балыгы да аның өчен дуга кылыр ди. Кушлар, бөҗәкләр, җан ияләре бөтенесе. Субханаллаһ. Әлбәттә бу шәкертләргә кагыла. Яшь вакыттан ук шәкертлеккә барып, муллалыкка укып, мәдрәсәдә булып, әлбәттә иң беренче чиратта шул. Ләкин газиз дин кардәшләрем, бит хәтта кичке уку дәресләрендә катнашу да гыйлем алу юлына басу дип атала бит. Хәтта син өйрәнә алмасаң да, була мәсәлән, син килдең сыйныфка, анда җыелган 15, 16, 20 кеше, алар бөтенесе дә әз-мәз генә белә, син белмисең, укый белмисең, өйрәнмәгәнсең, өлгерә алмыйсың, ятлый алмыйсың, авыр, оят. Шулай булса да, азиз дин кардәшләрем, әгәр дә чыннан да без ихлас күңелне сакласак, ягъни җәннәткә керергә юл бит бу дигән фикерне онытмасак, безгә калган фикерләр кирәкмәс булып чыга түгелме соң? Мин дәрескә барам, чөнки күпме җан ияләре миңа дуга кыла. Фәрештәләр канатларын җәеп тора. Дәрәҗәм күтәрелә. Аллаһ Тәгаләгә якынаям. Аллаһ Субханаһу ва Тәала бер аятында әйтә: "Иннама яхшаллаһа мин ибадихил улама". Дөрес курку белән, дөрес санлау белән Аллаһтан бары тик галимнәр генә куркалар. Алар гына дөрес итеп Аллаһны таныйлар. Әлбәттә бу галимнәргә кагыла. Ләкин шушы гыйлемлерәк, миңа караганда күбрәк белә торган имам каршысына барып, үземнең бер фатихамны гына төзәтсәм дә, анда әйтелә торган бер хаталы сүземне генә бурып җибәрсәм дә, газиз дин кардәшләрем, бу бәхет түгелме? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тагын әйткән хадисе урынлы, ул әйтә: "Берәр нинди мәҗлестә Аллаһ Тәгаләне искә алсалар, җыелырлар анда ди фәрештәләр һәм дуга кылырлар анда катнашучы һәрбер кеше өчен. Я Раббым, Аллаһ гөнаһларын кичер, я Раббым, аңа карата мәрхәмәтле бул" дип. Сорадылар: "Я Расулаллаһ, ялгыш кына берәрсе килеп эләксә, үтеп бара иде, ялгыш кына эләкте. Хәтта аңарга да ди фәрештәләр дуга кылырлар" ди. Шуңа күрә зур бер дәрес бара. Йөзләгән шәкертләр утыра. Шушы шәкертләрнең арткы рәтенә утырды бер сакаллы гына, карт дәрәҗәсенә, бабай дәрәҗәсенә ирешкән бер мөселман. Дәрес ахырында инде таралышкан вакытта шәкертләр белеп алдылар, бу шушы дәрес биргән остазның укытучысы. Зур галим. Һәм берсе сорады: "Сез имтихан алдыгызмы укучыгыздан?" "Юк" ди. "Сез ди аның
дәресен тыңлап белмәгәнне өйрәндегезме? Юк ди. Ник соң сез шушында безнең белән утырып тордыгыз дигәч, галим әйтә, беләсезме, шушы җыенда ничә меңләгән фәрештә дога кылып тора һәрбер катнашучы өчен ди. Менә шушы догага гына ирешү генә булсын, җәмәгать, ник атнасына бер тапкыр була торган 2 сәгатьлек, 3 сәгатьлек дәрескә вакыт тапмаска? Күп түгел бит. Мәсәлән, шәһәр җирләрендә инде кич кыран дәресләр бара бит мәчетләрдә. Авыл җирләрендә, мәсәлән, инде якшәмбе көннәрендә шәһәр халкы балалар кайткан вакытта бәлки чыннан да дәрес бирүче бик зур гыйлемгә ирешкән зур профессор түгелдер, ләкин анда барып аның сүзеннән бер бәләкәй генә үзгәреш алып кайту да гыйлем алу дип атала. Күп кенә яшьләребез гыйлем алу мәсьәләсендә җәмәгать хаталаналар нәрсә белән. Безгә нигә анда йөрергә, без бит менә онлайн дәресләр алабыз. Бит мәсәлән менә язма тасмалар бар, аудио тасмалар, мәсәлән видео тасмалар. Без шуларны өйрәнәбез, укыйбыз, ләкин гыйлем алу мәсьәләсендә бардыр бер нечкәлек. Гыйлем алу эше ул шундый гамәлдер ки, кайчан син барып остазыңны тыңлыйсың, аның әйткәнен үзеңә сеңдерәсең, һәм ул сорау-җавап рәвешендә шушы сеңдергәнне синнән тагын бер сорый, дөрес аңлаган булса, дәвам итә, әгәр дә хаталы аңлаган булсаң, төзәтеп җибәрә. Һәм икенче дәрескә килгәндә син әзерләнәсең, сорар ул миннән дип укыган буласың. Уятка калырга мөмкинмен дип ничектер син әзрәк борчыласың, үзеңне әзрәк ашыктырасың, әзрәк кулга аласың дигәндәй. Менә шушы мәсьәләдә дә җәмәгать гыйлем алу эше ул остаз каршына барып утырып, аның белән өйрәнү дигәнне аңлата. Шуңа күрә онлайн мәсьәләне бит хәзерге заманча шартларга туры китереп, төрле шелтәр юллары аркылы дәрес алганда да ул булырга тиеш шундый эш. Кайчан син остазны тыңлыйсың, язып барасың, ятлыйсың язганыңны, аннарысын шушыны сөйлисең, аңлатмасын бирәсең, остаз дөрес дисә дәвам итәсез, дөрес түгел дисә төзәтәсез, хаталар өстендә эшне эшләп, яңадан алга барасыз. Ул бит исегездә булса бар иде шундый бер уен, ватык телефоны еме. Мәсәлән, бер кеше бер әйбер сөйли, икенче кешегә бер төрле аңлата, өченче кешегә өченче төрле аңлата, дүртенчесе дүртенче төрле аны аңлый. Шулай итеп, беренче кешенең сөйләве белән 10нчы кешенең сөйләве нык аерыла. Монда да шулай. Әгәр дә син бер әйберне ишетеп шунда ук сөйлисең икән, ул син аңлаганны сөйлисең. Ишеткәннән алып син аңлаганны сөйлисең. Ләкин ул хаклыкка туры килергә дә мөмкин, туры килмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә бик әһәмиятле булып исәпләнә остазның булуы. Остаз төзәтеп җибәрә. Галимнәрнең берсе әйтә, әлеге вакытта да күренекле имамнар, зыялы хәзрәтләр ни өчен шушындый дәрәҗәгә ирешкән дигән сорауга, элек без хәзрәт каршысында, имам яисә остаз каршысында утырганда, иң беренче чиратта аның әдәбен ала идек ди. Аның киреш-кирбәтенә карап, аның сөйләменә карап, аның тирәендә булган аһәңен сеңдереп, без шуның белән рухлана идек ди. Хәзерге заманча булган дәресләр эштәлеге бар. Аның, мәсәлән, аудио тасмалары, видео тасмалары, китаплар эштәлеге бар. Ләкин галим калдырган менә шушы рухи аһәңе булмаска мөмкин. Газиздин кардәшләрем, үзебезнең көндәлек эшләребезне, мәшәкатьләребезне атнасына бер тапкыр читкә куйсак, Аллаһ субханаһу ва тәгалә шуның аркылы безгә бәрәкәт иңдерер иде шәт. Чөнки гыйлем алу юлына баскан кеше өчен бөтен җан ияләре, дөньяда булган бөтен җан ияләре дуа кылып торырлар. Җиңеллек, бәрәкәт сорарлар. Бу безнең өчен кирәк түгелме соң? Ләкин гыйлем алу юлында бик ихлас булырга кирәк. Әгәр дә ихлассызлык белән гыйлем алсак, без Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассалам әйткән хадискә туры килергә мөмкинбез. Ул әйтә, якынча тәрҗемәсе: Аллаһ Тәгаләнең динен, дөнья мәнфәгатен кайгыртып кына укыган кеше җәннәтнең исен дә сизмәс. Ягъни Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен генә алына торган гыйлемле, дин гыйлеме, Коръән, сөннәт, фикъх, акыйда, хадис,
калган тәҗвид фәннәре, шушы фәннәрне дөнья мәнфәгатен генә кайгыртып укыган кеше, акча ягын кайгыртамы ул, мөлкәт ягын ул, дәрәҗә ягын кайгыртамы ул, җәннәтнең исендә сизмәс ди. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез әйтә, җәһәннәмгә ыргытылачак иң беренче кеше турында, алейһиссалату вассалам, кыямәт көнендә иң беренче итеп җәһәннәмне 3 кеше белән яндырып җибәрерләр диде. Беренчесе ул бер риваятта китерелә галим диеп, икенче риваятта китерелә хафиз диеп, ягъни Коръәнне яттан белүче. Аллаһ Тәгалә үз каршына китереп бастырыр һәм аңардан сорар: "Мин бирмәдемме сиңа гомер? Мин бирмәдемме сиңа байлык? Мин бирмәдемме сиңа мөлкәт, мөмкинлекләр? Әйе, Раббым бирдең. Ничек син аның кулландың?" дигәч, Раббым, мин синең ризалыгың өчен гыйлем алдым һәм гыйлем тараттым дип җавап биргәч, Аллаһ Тәгалә әйтер: "Ялганлыйсың. Син ирәндең, гыйлем алдың, бары тик әйтсеннәр өчен, нинди ул галим?" Аны аягыннан ләктереп алырлар, һәм ул борыны белән җирне сөреп барыр, һәм шул рәвешле җәһәннәмгә ыргытылыр. Алла сакласын. Аннарсын байны шулай китерерләр, сорарлар. Ул әйтер: "Я Раббым, бөтен байлыгымны мин изге юлда сарыф иттем." Аллаһ Тәгалә әйтер: "Ялганлыйсың. Бай дип, юмарт дип әйтсеннәр өчен шундый изгелек эшләдең." Аягыннан ләктереп алырлар ди. Сөйрәп балырлар ди. Ул җир белән, борыны белән җирне сөреп барыр, һәм шул рәвешле аны җәһәннәмгә ыргытырлар ди. Һәм шаһид та нәкъ шулай. Шуңа күрә, әгәр дә без гыйлем алу юлында берәр нинди дөнья мәнфәгате, ниндидер бер үзебезнең шәхси мәнфәгатебезне генә кайгыртабыз икән, мин абыстай булырмын, мин хәзрәт булырмын, имам булырмын, мине хөрмәтләрләр, мине чакырырлар, тегендә монда йөртерләр. Аллаһ каршында бик түбән дәрәҗә, Алла сакласын. Гыйлем алу юлында без ихлас булырга тиеш. Гыйлем алу юлында без сезнең белән ихлас булырга тиеш. Ихласлыкны галимнәр 2 юнәлештә күрәләр. Беренчесе ди, гыйлем алу юлында ихласлык чагыла үземнең наданлыгымны бетерү өчен. Минем наданлыгым көчле, гакыйда мәсьәләсендә, фикх мәсьәләсендә, тәҗвид мәсьәләсендә, аятларны дөрес итеп уку, яисә Коръән аятларын дөрес итеп аңлау, хадисларны дөрес итеп аңлау мәсьәләсендә минем наданлыгым көчле. Менә шушы наданлыкны әз генә булса да бетереп, мин үземне үзгәртәм. Шуның өчен мин гыйлем алам. Икенчесе, якыннарымның наданлыгын бетерер өчен. Минем балам бар, оныгым бар, дустым бар, күршем бар, бергә эшли торган эштәшләрем, хезмәттәшләрем бар, җитәкчеләрем бар, яисә ярдәмчеләрем бар, күршеләрем бар. Кемнәр белән мин гел тыгыз мөнәсәбәттә аралашам, сөйләшәм. Менә аларның наданлыкларын бетерү өчен мин гыйлем алам. Гыйлем өйрәнәм. Менә шушы 2 бурычны күз алдында тотсак, әлбәттә гыйлем алу иншаллаһ ихлас булыр. Беренчесе үземнең наданлыгымны бетерү, икенчесе якынымның, чит кешенең түгел, якынымның наданлыгын бетерү. Әлбәттә зур хата булып исәпләнә, кайчан син үзеңнең наданлыгыңны бетермәдең, үзеңнең җаныңны чист тартмадың, гыйлемгә тиешле дәрәҗәдә ирешмәдең, кешеләрне өйрәтеп йөрисең. Бу бик зур хата. Алай ярамый. Җәмәгать иң беренче үзеңне төзәтәсең, үзеңнең сүзеңне үзгәртәсең, килеш-кирбәтеңне, кешеләр белән мөнәсәбәтеңне үзгәрткәннән соң, ниндидер бер хадисләр, аятлар җыентыгы, асылы җыйганнан соң, күңелеңә сеңдергәннән соң, тормышыңа ашырганнан соң, гамәлгә ашырганнан соң, син калганнарга да шушы гыйлемне өйрәтәсең. Ләкин гыйлем алу җәмәгать ул безнең көч белән генә бирелми. Аллаһ Тәгалә ачса бирелә, япса бирелми. Шуңа күрә Имам Шафиғи үзенең остазына мөрәҗәгать иткәч, мин гыйлем ятлау сәләте әзрәк үзгәрде дигән сорауга ул җавап бирде: гыйлем ул нур ди, гөнаһлы кешеләргә бирелми ди. Ягъни гөнаһлы кешеләр ни хәтле гөнаһ күбрәк эшлибез икән, шуның хәтле әлбәттә безнең гыйлемебез бездән кача, яисә яңасы керми. Моның өчен тәүбә таләп ителә. Бигрәк тә кояш чыкканда, кояш батканда тәүбәләргә килү. Я Раббым, кичер, гафу ит, чөнки беләсез, кояш батыр алдыннан көндезге гөнаһлар язылып куела кояш баткач. Кояш чыгар алдыннан кичке гөнаһлар языла. Аллаһ Тәгалә көттөреп тора фәрештәләр, нәй бит, язмагыз, бәлки тәүбә кылыр дип. Шуңа күрә иң беренче чиратта ул тәүбә, гафу үтенү, Аллаһ Тәгаләдән
пакланып, чистарынып, үзенең хаталы икәнен итеп тану. Һәм икенчесе, бик тә кирәкле ул Аллаһтан ярдәм сорау. Рабби зидни илма, Рабби зидни илма дип дуа кылу. Яисә татарча: Я Раббым, арттыр гыйлемемне, Я Раббым, арттыр гыйлемемне. Пәйгамбәребезгә әйткән дуа. Аллаһ Тәала әмер куйды, әмер кушты. Пәйгамбәребезгә әйт шушы дуаны дип. Ул бит алейхиссалату вассалам былай да белгән инде, гыйлемгә ия булган. Шуңа карамастан шушы дуаны әйтергә куша Аллаһ Тәала. Безгә бигрәк тә шушы дуаны ятлап, Рабби зидни илма дип Аллаһтан сорарга, мөрәҗәгать итәргә, тәүбәләргә килергә һәм шушы дәресләрдә катнашырга кирәк. Субханак Аллаһумма бихамдик, нашһаду ан ла илаха илля анта, настагфирука ва натубу илейк.